Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов алга таба кайбер темалар турында. Бәяләр күтәрелде, кайсы азык-төлек кәрзин товарлары тагын кыйммәтләнде. Яңартылган җир асты кишүе һәм юл өлеше Чаллыда Вахитов проспекты ачылды. Чаллыда Татарстанда иң зур мәчет төзелеше дәвам итә. Эш барышы белән шәһәр мэре Наил Мәгъдиев танышты. Яр Чаллыда азык-төлеккә бәяләр арткан. Моны чаллылар билгеләп үтә. Шәһәр халкының күзәтүләре дә расланган. Татарстан стат мәгълүматларына караганда помидор 5%-ка, тавык йомыркасы 3,5%-ка кыйммәтләнгән. Ә бодай унының бәясе 1%-ка арткан. Тулырак безнең сюжетта. Вера Антонова яшелчә һәм җиләк культураларының бер өлешен үз бакчасында үстерә. Шуңа күрә кибетләрдән шикләнгән күләмдә азык-төлек сатып ала. Аның сүзләренчә, ул товарларны түбән бәядән эзләргә яки акцияләр һәм ташламалар көтәргә тырыша, чөнки бәяләр пенсионерларның кесәсенә суга. Хлеб очень сильно подорожал, молоко подорожало. Так, подешевели, хороший сейчас. А весной же он будет, вернее, ближе к весне он будет очень дорогой. Поэтому я набираю побольше. Сатып алучылар билгеләп үткәнчә, йомырка һәм тавык ите бәясе бик нык күтәрелгән, ләкин алар бәрәңге, кишер һәм суганның арзанрак булуына шат. Куриные яйца подорожали, курица очень подорожала. Все подешевел более-менее, картофель и морковь тоже нормально. Сейчас нормально. У меня пенсия небольшая, но я довольна. Кибетләрдә Чаллы халкына кишерне килограммы уртача 19 сумнан сатып алырга тәкъдим итәләр. Бәрәңге 14, кәбестә 20, кыяр 70 сумга төшәчәк. 10 йомырка 120 сум тора, ә кибетләрдә тавык итенә бәя 220 сумнан башлана. Азилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хәбзия, яңалыклар. Яңартылган җир асты кишүе һәм юл өлеше. Бүген Чаллыда тантаналы шартларда Вахитов проспекты ачылды. Исегезгә төшерәбез, агымдагы елда объектта капиталь ремонт үткәрелде. Төзелеш эшләре имин сыйфатлы юллар милли проекты буенча башкарылган. Бу хакта тулырак безнең материалда. Капиталь ремонттан соң Вахитов проспектында юл өлеше ачылды. Традицион рәвештә яңартылган юл буенча беренче булып йөк машиналары колоннасы үтте. Вахитов проспектына капиталь ремонт Сөембика проспектыннан машина төзелеше урамына кадәр үткәрелгән. Яңартылган участокның озынлыгы 2,5 км тәшкил итә. Төзүчеләр юл япмасын һәм трамвай кишүләрен норматив хәлгә китергән. Тротуарлар төзелгән, яктырту баганалары, автобус павильоны һәм башка күп нәрсәләр урнаштырылган. Я думаю, что все видят, как изменилась дорога, какая она стала комфортная, удобная и, безусловно, безопасная. Искренне от всех челнинцев еще раз слова благодарности за национальный проект безопасной качественной дороги. Мы идем к тому, что у нас будет безопасное дорожное движение. Хочу, чтобы эта дорога прослужила очень и очень долго для наших горожан, и мы чувствовали себя комфортно в этом городе. Капиталь ремонт барышында җир асты юллары да үзгәргән. Мәсәлән, океан тукталышында косметик эшләр генә башкарылган. Әмма глобус тукталышында җир асты кишүе тулысынча яңартылган. Төзүчеләр гидроизоляция буенча эшләр башкарганнар. Явым төшемнәр инде эшкә кермәсен өчен түбәләр дә урнаштырылган. Юл һәм тротуарлар сыйфатлы булып калды. Особенностью проспекта Вахитова то, что помимо дорожного полотна, по которому ездят автомобили, здесь большой акцент сделан на безопасности и удобстве передвижения пешеходов. Это в первую очередь, конечно, подземный пешеходный переход, отремонтированный в районе торгового центра «Глобус». Тротуары на всем протяжении проспекта. Җәүлеләр тротуарлары хәзер барлык норматив таләпләргә җавап бирә. Чаллының баш автоинспекторы билгеләп үткәнчә, соңгы 10 ел дәвамында юллар норматив хәлгә китерелә. Бу авариялелекне киметә. Азилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда Татарстанда иң зур мәчет төзелеше дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, Җәмик мәчетен төзү эшләре меценатлар акчасына алып барыла. Эш барышы белән шәһәр мэре Наил Мәгъдиев шулай ук безнең төшерү төркеме танышты. Шөкер Аллага. Мәчет төзелешенә таш 1992 елда ук салынган, әмма объектны төзү 18 елдан соң гына башланган. 2017 елда төзелешне яңадан башлау инициаторы булып ул чакта башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин тора. Все полумесяца установили, кроме минаретов. Сейчас уже в городе все это вот эта красота уже появилась в городе. Как установили минареты, вот эти полумесяца, она сдалека прямо уже зовет, вот сюда уже тянет.
Проект буенча җәмгыять мәчете 5 каттан тора, объект 3200 кешегә исәпләнгән, әмма бәйрәмнәрдә 4000-гә кадәр кеше сыя ала. Хәзерге вакытта мәчетнең тышкы диварларын тышлау эшләре тәмамланган. Эш яз көне тотрыклы уңай һава торышы булганда яңадан башланачак. Быел мәчет 1500 квадрат метрда ак мәрмәрдән тышланган, барлыгы исә 7000 ярым квадрат метр майданны тышларга кирәк. На будущий год у нас планы такие, что по облицовке, конечно, надо основную базу работы сделать. Облицовка у нас на следующий год закончится? Да. Ну, такой задача. Әлегә яңа елга кадәр инженерлык коммуникацияләре салу эшләре башланачак. Витражлар буенча да зур эш башкарылган. В ноябре в городе Петербурге изготовлено будет 28 витражей. В декабре мы начнем монтаж, и по маю месяц мы должны закрыться. Шәһәр мэры кышкы сезон алдыннан мәчет территориясендә өмә үткәргә һәм тәрәзәләрне вакытлыча полиэтилен белән ябарга тәкъдим итте. Мы должны помогать нашим конфессиям, которые живут, трудятся, работают вместе с нами. Есть добрые люди, Есть. и среди мусульман, и среди христиан, которые оказывают помощь и поддержку и в строительстве соборной мечети, и православной гимназии. Җәмгыять мәчете меценатлар акчасына төзелә. Хәзерге вакытта проектка 300 миллион сумга якын акча кертелгән. Эшләрнең гомуми бәясе якынча 1 миллиард сум дип бәяләнә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолыда сыйфатлы аяк киемен түбән бәядән кайдан табарга? Бигрәк тә киң табан, зур үлчәмле яки сөяк чыгып торган аяклыларга туры килгән аяк киемен табып булмаганда. Җавап бар. Белоруссия аяк киемнәре ярминкәсендә Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге, элекке балалар дөньясы бинасы, 10-нчы бүлек адресы буенча. Белоруссия аяк киемнәренең уңыш сире сыйфат, уңайлылык, табигыйлык һәм гадилек, киң үлчәмләре. Үз хыялыгыздагыны табарга мөмкинлек бирәчәк хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен аяк киемнәре, ярым ботинкалар, ярым сапогилар һәм сапогилар. Данная модель женских ботинок изготовлена из мягкой кожи, которая не стесняет ваши ноги и дарит удобство и комфорт. Подкладка и стелька из шерсти гарантирует сохранение тепла даже в самые морозные дни. Благодаря шнуровке можно отрегулировать полноту подъема и затем с удобством пользоваться боковым замком. Белоруссия җитештерүчеләре ярминкәсендә озын һәм киң аяклылар өчен дә модельләр бар. Уңайлы үкчә, мозольле һәм чыгып торган сөяк кебек уңайсызлыкларны онытырга мөмкинлек бирәчәк. Хорошая обувь, нормально, понравилось, померил все. Ну, хороший, белорусские все говорят, хорошая обувь. Я и осенние, и зимние, и ботиночки все время у них беру. Жду, когда они приедут. По моим ногам комфортные, потому что у меня диабет. Я взяла широкую зимнюю, а сейчас буду приходить, вот осеннюю буду брать. Она очень удобная, практичная и очень долго носится. Күргәзмәдә үз киемнәре дә тәкъдим ителә. Күн курткалар, дубленкалар һәм пуховиклар. Очень хорошее, качество хорошее. И как будто по мне шили. Вот. Так что, сейчас обувь еще подберу на зиму. Сыйфатлы аяк киемен арзан бәядән Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы, 10-нчы бүлек адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Пломбир с печеньем шоколадной глазури с арахисом 39,90. Мини-круассаны с шоколадом «Монтиоса» 97 рублей.